Рөстәм Яхин җырларга текстлар сайлаганда еш кына моң сорый торган шигырь дигән принциптан чыгып эш итә торган була. Бу әлбәттә композиторның шигърияткә талымлы булуын, лирикага нечкә сиземле икәнлеген дә күрсәтә. Мәсәлән, Гарифҗан Мөхәммәтшинның «Керим әле урманнарга» шигыренә җыр язгач, күпләр аңа «Ни эшләп мондый примитив әсәргә алындың?» дип сорыйлар. Композитор исә болай дип җавап бирә: «Ошады да яздым. Бу шигырь карап торуга гына гади күренә, ә көй белән бергә исә анда кешенең рухи халәтен, эчтән өзгәләнүен күрергә мөмкин». Рөстәм аганың сүзләренең дөрестлегенә аның җырларын тыңлаган саен инанырга була. Мәңгі қырқасларын ұзатып тұрғандай, сені мұңсу көзіңе толғанай. Күзләрні көзләмә, айларға қарама, мұң болып күз нұрын тарала. Gözləmə, aylarga qarama, мұң болып күз нұрың тарала. Назлым сен